Исәнмесез, эфирда душанбе көне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Атнаның беренче көнен нинди вакыйларга бай булды, алга таба карагыз. Яңгырлы һава торышы һәм кояш җитмәү кеше организмына нинди йогынты ясый? Бу турыда Ландыш Мустафина сюжетында карагыз. Чаллыда мәктәпләр рейтингы ачыкланды. Нинди уку йортлары алдынгыларда, кайсылары кара исемлеккә кергән? Милли уеннар, спорт бәйгеләре, көрәш, атлар чабышлары һәм Элвин Грей. Быелгы Сабантуе ничек узды? Чыгарылыш сыйныф укучылары тапшырган имтихан нәтиҗәләренә карап алдынгы урыннар алган мәктәп коллективларын материаль бүләк көтә. Бердәм дәүләт имтиханнарын 57, 36, 78, 26, 77 белем бирү учреждениеләрендә уңышлы тапшырганнар. Гимназия лицейлар белән бердәм гомуми белем бирү мәктәпләрендә дә нәтиҗәләр канәгатьләндерә. Әмма 5, 29, 9 һәм тагын 8 мәктәптә аз балл җыючы укучылар күп. Наил Мәхдиев мондый мәктәпләрдә урынга барып тикшерүләр уздырырга кушты. Ел сайын кара исемлеккә кергән мәктәпләрне атамас өчен укытучыларны да тикшерергә киңәш итте. Гаиләдәге мөнәсәбәтләр эшкә йогынты ясый. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә шундый нәтиҗәгә килделәр. Чаллыда аерылышулар саны арта бара. Быел 1100 акт теркәлгән. Бары тик 1325 пар гына гаилә корган. Наил Мәхдиев оешма җитәкчеләрне гаиләләргә ярдәм итәргә чакырды. Мөнәсәбәтләргә акча янчыгының калынлыгы да тәэсир итә. Какие-то есть трудности в части материального обеспечения. Где-то, может быть, материально поощрить молодого человека, который только создал семью, у которого появился ребенок. Какие-то возможности есть, связанные с обеспечением жильем. Разные программы в разных коллективах есть. Суды есть, беспроцентно еще что-то есть. Обратите внимание, не ходите равнодушными к этому. Быел җәй салкын һәм яңгырлы килде. Мондый һава торышы көнкүреш тормышның барлык өлкәләрендә чагылды. Кырларда, бакчаларда уңыш сөендерми, шәхси эшмәкәрләр керем юк дип зарлана. Балалар лагерьларында да салкын. Алай гына түгел, кояш җитмәү һәм болытлы һава торышы кеше сәламәтлегенә һәм психикасына да начар йогынты ясый. Теманы Ландыш Мустафина дәвам итә. Күпләргә мәгълүм, салкыннар, яңгыр, кояш нуры җитмәү сәламәт кеше организмына начар йогынты ясый. Тотрыклы психикасы булмаганнарда психик тайпылышлар күзәтелергә мөмкин. Медицинада көзге депрессия дигән аңлатма бар. Белгечләр әйтүенчә, җәйнең көз кебек салкын булуы куркыныч. Организм көзге һава тормышына алдан әзерләнсә, салкын һәм яңгырлы җәй стресс китереп чыгара. Но она может быть косвенно влиять на психику людей, потому что у тех людей, которые есть депрессивные заболевания, то есть легкая степень, на это будет влиять, да, то есть подавленное настроение. Если отмечается стойкое подавленное настроение на протяжении определенного количества времени, то лучше обратиться к специалисту. Һава торышы күңел төшенкелеге генә түгел, бик күп башка авырулар да китереп чыгарырга мөмкин. Давалау һәм физик тәрбия диспансеры баш табибы әйтүенчә, бу күбрәк 1 яше тулмаган балаларга, хатын-кызларга, өлкән яшьтәгеләргә һәм тән массасы артык булган кешеләргә тәэсир итә. Атмосфера давлениесе үзгәрү бигрәк тә нык ул йөрәк авырулары кешеләренә инде, ашказан авырган кешеләргә нык влияй итә. Яңгырлар күп булгачтан, влажность та көчле, значит, үпкә авырулы кешеләрдә инде. Вообще мине менә башымнан аякка чаклы җыгылтты. Гел жуку килә, как будто бы психикага сәламәтлеккә зур йогынты ясый дип уйламыйм. Белгечләр шәһәрдәшләргә үз организмын тыңларга, якты сары төстәге киемнәр һәм азык-төлеккә өстенлек бирергә киңәш итә. Ландыш Мустафина, Ленар Султанов, яңалыклар. Һава торышының тотрыксызлыгы аркасында шәһәрдә төзелеш белән бәйле эшләр тоткарланды. Явым-төшем аркасында Мәскәү проспектын төзекләндерүне, күп фатирлы йортларда капиталь ремонтны туктатып торырга туры килгән. Бу атнада синоптиклар җылы булачак дип фаразлый. Шул уңайдан шәһәр мэры торак коммуналь һәм төзелеш өлкәсендә аеруча тырышып эшләргә чакырды. Пока не могли приступить к строительству спортивных площадок на новой школе. Я просил бы строительный блок, жилищно-коммунальный блок, все, что этого касается, эту работу усилить.
Зия Успение соборы ЮНЕСКО бүтін дүния мирасы исемлегіне кірген 29-ші объект болды. Соборны бүтін дүния мирасы исемлегіне кіртуіне Ливан, Кувейт, Қазақстан, Танзания, Азербайжан, Испания, Түркия, Тунис, Вьетнам һәм башқа ел вәкилләре хуплаған. Зия Утрау қаласында шул исәптән Успение соборында киң күләмле яңадан торгызу эшләре һәм номинацион досье әзерләү Татарстанның беренче президенты, дәүләт киңәшчесе Минтимир Шәймиев җитәкчелегендәге Республика Яңарыш фонды ярдәме белән башкарыла, дип хәбәр итә Республика президентының матбугат хезмәте. Елларда шәһәрдә Сабантуй гүрләп узды. Иртәдән кичкә кадәр дәвам иткән концерт программасы, интерактив мәйданнар барысы да чаллыларны һәм шәһәр кунакларын үзенә җәлеп итте. Татар халкының күңелле бәйрәменнән безнең репортаж. Ашык һавада аяк киемнәрен төзәтү урынына биредә осталар итекләр тегә. Сабантуйда халык элек-электән кәсеп иткән мәйданнар җитәрлек тәкъдим ителгән. Мисал өчен дару үләннәреннән картина, агачка чүкеп рәсем ясау. Кунакларга әзер сувенирлар гына тәкъдим итмәделәр, иҗат процессында да катнашу мөмкинлеге бирделәр. Төркиядән килгән делегация исә сөлге бәйләүдә катнашты. Сабантуй гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә туры килде. 25 елдан артык бергә гомер иткән парларны хезмәт батырларын бүләкләделәр. Мы чествуем людей, без труда которых наша ежедневная жизнь была бы практически невозможной. Татар халык уеннарында да шәһәрдәшләр яратып катнашты. Сабантуй бәйрәменә ел сайын киләбез, ел сайын катнашабыз, беренче урыннарны алабыз, тырышабыз. Шул бик ошый безгә бу бәйрәм. Минем уйлавымча, кулга менәр өчен иң беренче түземлек. Чтоб кешеңне до конца иң ахырына кадәр җиткәнче распределять итәргә, чтоб ахырда күп әзенә калса да, но соңгы минутлар бик авыр биреләр. Кичке якта дилбегәне Чаллы ТВ хезмәткәрләре үз кулларына алды. Алар күңел ачу программасын алып барды. Шәһәрдәшләр өчен Ришат Төхвәтуллин, Әнвәр Нургалиев, Марат Шайбаков җырлады. Татар эстрадасының иң популяр җырчыларын, халык яраткан, халык көтеп алган җырчыларны чакырдык. Һәм инде алга таба да без шушы җырчылар белән хезмәттәшлек итәрбез. Бәйрәмнәрне әлбәттә оештырырбыз. Радик Юлляшинның чыгышын аеруча җылы каршыладылар. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Сабантуй күңел ачу чарасы гына түгел, спортчылар өчен көч сынашу мәйданы да. Ипподромда көндез ат чабышлары узды. Мәйданда исә көрәшчеләр батыр исемен алу өчен тырышты. Ел сайын ат чабышларында шәһәр мэры бүләгенә ия булган спортчыларны билгелиләр. Быел әлеге бүләкне Казанга Азат Сасылкулов алып китте. Я на том неделе проскакал, выиграл в таком же отрыве. И за этот месяц вторая победа. Готовились к этой скачке очень долго, хотели, чтобы выиграть. Мы выиграли, достойная победа. Этот лошадь в многих призовых местах скакал, в хороших скачках, выигрывал. Яңгыр аркасында кул көрәшен палаткаларда оештырырга туры килде. Вот видите, все мокрые, все лужи. Борьба такая брутальная, борются в борьбе. Мужицкая такая, дождь, грязь, мужики. Все нормально. Раньше приходилось в таких условиях? Ни разу. Так ни разу. Первый раз. Первый раз за 20 лет, может даже больше, за 30 лет. Билбау көрәшенә 2 ел батыр булган Эльдар Хәмитовны уздырмадылар. Чаллы Сабантуйның абсолют батыр исемен беренче тапкыр Чит район кешесе Теләчлән Раил Нургалиев алды. Мой соперник, там весил где-то 100 килограмм, а я боролся до 130 килограмма, а там тяжелее были соперники. Мы друг друга знаем, уже давно вместе боремся. Сегодня я всех выиграл, и батыром стал. Батырга 125 килограммлы тәкә һәм Лада Грант автомобилен бүләк иттеләр. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Алексей Иванов, Яңалыклар. Ефәк юл ралли катнашучылары 2 махсус участокны узды. Оештыручылар әйтүенчә, узышчылар республиканың берничә районы һәм шәһәре аша узган. Икенче этап Петрәч районының Шәле авылы янында узачак. Яңгырлар аркасында участок баткак. Икенче этап нәтиҗәләре буенча пилотлар иң яхшылар бишлегенә кергән. Нормальный, интересный спецучасток. Тем более у себя на родине, в Татарстане, поместили немного грязь, чернозем, скользко довольно-таки. Много мест было, где можно было ошибиться, поэтому старались, конечно же, в первые дни нельзя наломать дров, чтобы потом можно было нормально ехать. Бүгінгі амнашлар, мен сіздің білен сау болашам, исәнемен болығыз.